Түбән Новгород Россиянең иң борынгы шәһәрләренең берсе. Халык саны буенча 5нче урында тора. Түбән Новгородка 1221 елда Бөек Владимир князы Георгий Всеволодович нигез сала. 1932 елдан 1999 елга кадәр шәһәр Горький исемен йөртә. Танылган язучы Түбән Новгородта туган Максим Горький хөрмәтенә шулай дип атала. Түбән Новгород 2 елга Идел һәм Ака елгалары кушылган урында урнашкан. Аларның сулары кушылган урын Стрелка дип атала. Әлеге искиткеч урынга дөньяның күп кенә җирләреннән матурлыкка сокланырга дип киләләр. Түбән Новгородның йөрәге ул Кремль. Күз алдыңа китерәсеңме? Ак таштан салынган койманың озынлыгы 2 чакрым. Кремль территориясендә хәрби техника музее, Түбән Новгород тарихы музее, сәнгать музее, филармония урнашкан. Түбән Новгородта иң озын җәяүлеләр баскычы бар. Чкалов баскычы Идел яр буеның аскы һәм өске өлешләрен тоташтыра. Ул 8-ле рәвешендә төзелгән һәм 560 баскычтан тора. Баскыч Түбән Идел яр буена һәм анда урнаштырылган Герой хәрби катерына алып бара. Түбән Новгород ярминкәсе Россия империясының иң зур ярминкәсе булган. Ярминкә йорты төп истәлекле урын булып санала. Бу рус телендә эшләнгән кызгылт сары йорт. Хәзер биредә күргәзмәләр, форумнар һәм фестивальләр уздырыла. Александр Невский соборы Түбән Новгород ярминкәсеннән ерак түгел урнашкан. Ул 87 метр биеклектәге 5-8 кырлы зур корылмадан гыйбарәт. Әлеге шәһәргә бару олыларга да, балаларга да кызыклы булачак. Сезгә күңелле һәм якты ачышлар телибез.